Менің исемім Гүлнар Сәфәрова, сіз мен тапшыруын қарайсыз. Исәнмісіз. Біздің тапшыруға нешік әләгіргесің? Бұл сұрауға жауапқа дей. Түбәндәге адресіні көресіз ме? Аны yazып алығыз. Хатта өзіңіздің қызықсынуларығыз, проблемаларығыз, yazмышығыз хақында yazып, фотоғызны біркетіп, бізге жіберігіз. Хәм күтігіз. Ең бірінші ширатта біз үстінліклі, қызықлы хәм ғибретлі yazмышлы хатларға береміз. Хәм ең мұхимі ашылырға қорықмағыз. Чөнки үзгәреш нәq менә проблемаларны ашыктан ашык сөйләүдән башланып китә. Безнең бу атна героинясы Миләүшә ул үзе турында сөйләргә курыкмый һәм аның тормышын күпләргә үрнәк итеп куярга мөмкин булыр иде. Бик күп сынаулар аша узган хатын-кызы. Хәер, ул хәзер барысын да үзе сөйләр. Димәк, бу атна героинясы Миләүшә, әйдәгез танышабыз. Зарипова Миләүшә Ваккас кызы 1979 елның 10 майында Казан шәһәрендә туган. Белеме башта кулинария училищесын тәмамлаган, соңрак Татар дәүләт гуманитар институтында белем алган. 3нче курста укыганда юл һәлакәтенә эләгеп, инвалид булып калган. Миләүшә шәхси эшмәкәр, үз фирмасын ачып эшли. Гаилә хәле. Кияүдә кызлары Алияны үстерәләр. Миләүшә үз максатына ирешүчән, ашык аралашырга ярата торган кеше. Ул ашарга, пешерергә, сәяхәт итәргә, эшләргә, буш вакытын гаиләсе белән үткәрергә ярата. Миләүшә, сиңа син дип эндәшсәң буламы? Әлбәттә. Без инде монда чөнки күпмедер дәрәҗәдә аралашырга өлгердек һәм ничектер Миләүшә шундый менә бер күрүдән аның белән сөйләшә башлыйсың, бер 15 минуттан ул сиңа якын кешегә әйләнә шунда. Син дип дәшәсе килә аңа, чөнки ул бик аралашучан, ачык хатын-кыз. Миләүшә, син һәрвакыт шунда идең менә шунда теге. Располагающий дип әйтәбез. Юк, авылда вакытны мин йомык идем. Авыл вакыт, авылда менә үскәндә, теге әби белән үскәнгә минде, һаман мине теге яшьтәшләрем дә теге кимсетәләр иде инде, теге киергә киемем дә аз булгандыр инде, теге кемнәр әтиянели булган бит инде, мин әбием тырыша иде инде үзенең пенсиясын алырга инде. Әлбәттә, теге ул авылда вакытны бар иде, йомыклык. Вот, аннан соң Казанга килгәч инде, менә как раз 11-не бетергәч, шушы авырлыклардан соң уже Шушы авырлыклардан соң дип әйтик, без теге белмәгән кешеләр бар име? Ситуацияны ишетмәгән кешеләр бар, ләкин кайберәүләр инде беләләр, чөнки Instagram социаль челтәрендә Миләүшәнең үзенең бите бар, ул анда үзенең бөтен хис-кичерешләрен язып бара, нәрсә аша үткән, барысын да кешегә сөйли. Һәм курыкмыйсың син моны сөйләүдән, име? Менә безнең тамашачыларга да ачыла әле. Димәк, бу авария ничәнче елны булды? 2000 елда булды бу. 19 ел элек. Мин аны курыкмыйм. Баштарак мин нитмидирим. Баштарак Мин бер җирдән укыдым, син социаль челтәреннән укыдым. 10 ел хәтта мин коляскага утырып фотога төшергә дә уяладым. Күчеп утырадырым урындыкка, күчеп утырадырым диванга дип, 10 ел курыккансың. 5 ел бик каты шул травмага эләккәч бик каты заниматься иттем инде. Бу авария булды, кайтып барганда авылга. 3нче курста бу институтта 3нче курсын бетергәч шул как раз авариядан соң мин больницага яттым инде. Ярты ел буе ятырга, больниста ятырга туры килде. Бик авыр булды, сүзем юк. Теге операциядан соң яраларым бик каты ачылды, 40 температура белән 6 ай буе конкретно постельдә яттым мин. Коляскада калырмын дигән 1 минутка да уй киреп урамады, 5 ел. Юк, басам, мин әйтәләр иде, миңа врачтар керсәләр, ну организм теге молодой диләр инде, может быть басырсың. Мин алар белән шекәләшеп бетә идем, юк, мин басам дип кычкырышып бетә идем. 5 ел син үз өстендә эшләдең, басам, анан 5 елда син берничә дә үзгәреш юк. Мин томография ясаттым, бардым да бернинди не юк. Үзгәреш юк. Шуннан динамика. Утырып бер җыладым. Мин җыламыйм. Мин вообще елга бер магу җыларга, 2 елга бер җыларга магу. Мин җыламыйм. Әйтәләр, кемнәрдә җылагач рәхәт була, мин андый түгел. Мин җылап сытылып утырган кешеләрне яратмыйм. Менә миннән булмый, менә мин шундый яратмыйм. Утырып җыладым да и уйлый башладым. Аерым тормышым турында абыйыма әйттем, әтиемә, мине аерым бүлмә алып бирегез. Алар естественно алып бирмәделәр инде. Шуннан абыйны судка бирдем. Китте кычкырыш талаш. Шуннан алып бирде бүлмәне. Шуннан соң абыйым белән 1 ел тирәсе сөйләшмәдек инде. Ну, хәзер без дуслар, все хорошо инде. Хәзер әйбәт, Аллага шөкер. Вот, шуңа күрә хәзер бөтенесе әйбәт, Аллага шөкер. И коммуналканы булар алып бирделәр. И бер шайтып коммуналкада мин тора башладым.
коммуналка тора башладым. Үзем параллельно эш эзли башладым. Бер ай эписиз торган вакытларым булды. Җиңе булды дип әйтә алмыйм. Булды, сыгылмадым. Ише теге күрше хатыным бик күп теге усаллыклары белән бик әшәкел булды, потому что миңа хәтлем 9 кеше алышынган. Вот, ну мин ул вакытны усал идем, мин аңа бирешмәдем. Эш таптың аннан соң. Аннан соң менә шул грузоперевозкалар буенча диспетчер булып урнашып киттем дә инде. Сергей исемле бер мужик инде шулай урнаштырды. Алды инде бу мине. Иртән җейдән алып төнге 12-гә хәтлем звонки инде. Бу миңа 3000 зарплата обещать итте. Ярар мәйтәм. Мин риза. Шуннан бер ай эшләдем дә, икенче айны әйтәм, Сергей бик аз мәйтәм. Әйдә 5000 яса. Ну, иртәнге җейдән алып төнге 12-гә хәтлем минем уже срываться итә башладым. Телефон дүртәү туктап тормый. Шуннан юк күтәрмим. Ну, белде минем без положения икәнне. Күтәрмим дим. Әйтәм, ярар, күтәрмәсәм. Анда водительләргә шундый үзләренең заказларын миңа киде итәләр иде инде. Мин алдым да чумара ясый башладым. Шул чумара ясадым 1000 шул айны инде. И бу күрше Зөһрә хатыны моны алып белеп Сергейга әйтеп, короче, миңа тегендә кызлар шалтыраттылар да, Миләүшә сиңа соңгы айны киданут хотят дине. Кидать хотят соңгы айны дигәндә. Бүтән эшләтмиләр, зарплата бирмиләр ди. Ах, мәйтәм, малай икән, мин алдым да телефоннарын бирдем и үземә тоттым да эшли башладым. Именно беренче айны мин перед тысячелетием, 1000 еллык казанлыкы бит инде име. Беренче айны мин 30 зарплата эшләдем. Минем шуннан соң бөтен нәрсә үргә китте. Акча булгач инде анда инде. Акча булгач. Да, мен мен квартира алдым, биргән. коттедж төзедем, помещениялар алдым, арендага сдавать итәм. Минем бүген көндә берничә бизнесым бар, бер генә бизнес түгел. Иптәшем минем, как бы булыша миңа кызым бар. Менә бу момент безгә шулай кызыклы. Менә син инвалид коляскасында, име? Эшлисең, эшең алга китте. Иртә бу ничегрәк булды? Менә бу процесс, танышу процессы. Миңа как раз иптәш кызым инде телефон бирде дә, менә бу ни белән сөйләшеп караль, Мөнир исемле бер нидән егеттей нитеп караль, сөйләшеп караль иде инде. Мин алдым да шулай сөйләшеп киттек, ул шигырьләр яза иде. Январь айында булды бу шулай 2 ай языштык, мин коляскада икәнне әйтмәдем әлбәттә. Ул инде әйтәдер, или мин таза булып, мин намекал инде, нәрсәдер белән что-то не то, теге сюрприз ясасы килми бит инде. Вот, мәйтәм, ул әйтә, или озон дип уйладым, или таза. Ну, коляскада дип күз чалымына китермәдем мин сине ди. Уйламадым да ди. И вот шулай итеп. Син курыктыңмы, менә килер дә, күрер дә мине, һәм аннан соң ваз кишер килмәс бүтән дип уйладым, курыктыңмы? Мин аны сразу белдем, без аны торачакбыз икәнне. Минем шундый ни бар, чутье дигән әйбер бар. Вот, мин как-то вот сиздем инде. И ул шул шигырьләре белән мине алды, шуннан килде мартта беренче тапкыр килде бу. Таныштык, сөйләштек инде, шулай сөйләшеп утырдык, кайтып китте инде. Ну, кайтып киткәч мәйтәм, шалтыратмаса, юкны үзем дим, шалтырата инде, кая барсам инде, вот дим. Үзем ойлыйм инде, потому что вижу же глаза горят. Кайбер 20 яшьлек кызларда да менә мондый ни, үзенең ышаныч юк әле, молодец. Әйдә, турып карыйк дидем мин. Барып чыкмаса, китер соң аерылышырбыз. Барып чыкса чыгар. Менә 14 ел турып карыйбыз инде. И вот шулай итеп, аннан соң инде 5 ел авыруга узалмадым, менә аннан соң Алиябызны кайттык бит инде. Хәтерләсәгез, дуслар, идегез искә төшергән ул моментны, безгә Кадрия исемле бер кыз килгән иде. Героиня, без аны үзгәрттек, чәчләрен үзгәрттек, яңа кием стиле сайладык. Һәм Кадрияны каршы алырга дип Миләүшә килгән иде. Менә шунда Миләүшәгә игътибар итеп, аны чәчләрен күперткән иде, булай торам, монда күпергән, монда лакланган. Һәм мин уйлап куйдым, бу хатынга чәчен үзгәртергә кирәк дип. Һәм әйттем шунда, идегез искә төшердек шул моментны. Сезнең гаиләгезгә, дусларыгызга, Миләүшә сезгә зур рәхмәт килүегез өчен уңышлар телибез. Һәм шунда әйтәбез, Миләүшә ханым, килегез безгә. Мин сезне күрәм, яңа прическада күрәм, без сезне көтеп калабыз. Һәм менә Миләүшә безгә килеп җитте. Молодец, Миләүшә, беләсең нәрсәң ошый синдә? Менә шушы тормышны ярату. Синең күзләреңдәге очкы, син менә янып торасың. Мин эшлим. Әйдәгез, мин менә үзем төшерәм, тиз генә төшерәм. Булай эшлибез, тегелә эшлибез дип син инде планнарың алдан төзелгән. Һәм менә бүген көндә молодец. Менә минемчә син күпләргә үрнәк булып торасың, һәм күпләр һәм меңләгән кеше менә инде кичкенә генә проблемалар белән утырган кеше кая менә моны эшлим, кая моны эшлим дип карарга тиешләр, үрнәк алырга тиешләр һәм алга барырга тиешләр. Чөнки үзең өйдә генә утырсаң, булмый инде булмагач. Ну булмый инде ул. Кем китереп бирә шулай бит? Кем сиңа ир таба, кем сиңа бала таба, кем сиңа акча таба? Беркемгә бер нәрсә тапмый. Үзегездән тора барысы да. Ну әлбәттә инде Худайдан тора. Әйе. Худайдан ялварга кирәк минемчә, чөнки менә Миләүшә, мин уйлыйм, син дә юлларыңны Худай ачкан, менә бу кыз бүләк итү, ир бирү, акча бирү шулай бит. Худайга амин итеп, шөкр итеп яшәп, үз юлыбыз белән барсак, кешегә тимичә, үз юлыбыз белән барсак, минемчә барысы да яхшы булачак. Алла бирсә. Әле без үзгәрәчәкбез. Миләүшә, ничек дип күзалдан китерәсең үзеңне үзгәрешеңне? Менә шул әйтеп үттем бит инде теге вакытны.
Кайттым да уйлап берим бит инде. Менә мин күрәм сине ак очки белән, менә шулай булай да. Мин аны 2 ай күрсәтеп бердем башымда башта. инде. Әйе. Белмим, теге берничек тә әйтә алмыйм. Шуңа күрә, ну, неожиданность бер нәрсәне тәсе килә инде. Мин чәчне түсен үзгәртерим, чөнки ул саргайганрак, Әйе. әйме? Менә бу кирәкмәгән моментларны алып бәрер идем. Һәм минемчә барысы да яхшы булачак. Сиңа кеше игътибар итәргә тиеш. Без бу максатыбызга ирешәчәкбез бүген, Алла бирсен. Алла берсә. Киттек, Миләүшә? Киттек. Киттек, Алла бирсен. Миләүшәнең телефон кемдә шалтыратында? Сөндереп куям, бәпет кабыз. Сөндердем дип тордым. Кремльгә шалтыраткан кебек. Секунд сайын телефоны белән ничек кирәкле хатын кыз, секунд сайын телефонны шалтырый. Үзгәрешләр этабын башлап җибәрәбез. Безнең белән бергә калыгыз. Исәнмесез? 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 Миләүшә, бу синең докторың Рамил була. Бу безнең Bloodstone стоматология клиникасының җитәкчесе Роза Мустафиева була. Мин бик шатмын сезне үземнең клиникамда күрергә. Рәхмәт итегез. Бүген без сезгә профессиональ рәвештә теш чистарту процедурасы күрсәтәбез. Алкмый, борчылмагыз, курыкмагыз. Ул сездә кимендә алачак бер 30 минут вакытыгызны. Башлыйк. Үз-өзеңә ышану киң итеп елмаюдан башлана. Тешләрнең тигез, ак, чиста булуы ул әле тышкы матурлык кына түгел, сәламәтлек билгесе дә. Вакытында барып дәваланган теш сезне бик күп проблемалардан азат итер. Кая барырга соң? Кемгә мөрәҗәгать итәргә? Bloodstone стоматология клиникасы Мәскәү районы Төньяк вокзалы янында Королёва урамы 20-нче В йортында урнашкан. Монда сезгә чын профессионаллар бәхетле елмаю бүләк итәргә әзер. Теш куйдыру хакы 3000 сумнан, тешне дәвалау, пломба кую 1000-нән, 2 имплант 1 бәягә, 30 меңнән. Bloodstone клиникасына рәхим итегез. Хәлләрегез ничек? Яхшы. Барсы да әйбәтме? Барсы да әйбәт, Аллага шөкер. Ярар. Нәрсәдер үзгәреш индер булдымы бу профессиональ чистартудан соң? Шундай рәхәт булып калды. Әйтәләр бит әле теге теш чистарткач авыз киңәеп китә дип. Менә минем дә нәкъ шундый рәхәт булып калды. Без сыйфатлы хезмәт күрсәтергә тырышабыз. Безнең хакларда тешләнми. Килегез, без сезгә бик шатбыз. Рәхмәт, Роза ханым, рәхмәт сезгә. Рамил, без Миләүшә белән инде хәзер чираттагы этапка күчәбез. Матурлык салонына юл тотабыз. Безнең белән бергә калыгыз. Киттекме, Миләүшә? Киттек. Дуслар, без хәзерге вакытта Family Style матурлык салонында һәм әлеге салонда барлык үзгәреш этаплары уза. Шеш, мейкап һәм менә үз эшләренең осталары. Безнең визажистыбыз, бизәндерүче кызыбыз ул Лилия Фәрхәтшина. Һәм шеш хәвәс, инде аны бөтен кеше диярлек таный. Шеш мастеры Илназ Кадыров. Шешләргә килгәндә, шешләр ул бер генә төсле булырга тиеш түгел. Алар төрле төстә, алар уйнарга тиешләр, тегеләй дә, булай да. Нәмә синең холкың Әйе, киселеше дә шулай ук. Сез аны бүген буякка саласыз, иртәгә буякка саласыз. Көн дәвамында ул булай да була, артка да китә. Әйе, шундый образ тудырырга кирәк. Шәчнең кыска киселеше модада. Ул сезгә бик нык туры киләчәк, чөнки сезнең йөз түгәрәгегез дә шундый камил дәрәҗәдә бер кайда бер нәрсәмдә асылынып тормый, килеп тә чыкмаган. Шуның кадәрле япь-яшь кызлар кебек. Шонкрамда лифтинг, макияж да кирәкми хәтта. Монда кара күзләр дә, кызыл иреннәр дә кирәкми. Апа булачак, апа. Бит пересыл сыйфаты бик яхшы. Да, җиңел яшь кызлар образы менә дигән булачак. Бераз иренне тагында күпертеп җибәрәсе килә. Күзләрен бераз гына асыкысы килә һәм кашларны бераз гына йолкып, матур форма бирәсе килә. Егетләр, кызлар, уңышлар безнең арттан күзәтеп торалар. Шуңа күрә барлык киңәшләрне язып барыгыз. Безнең белгечләребез алар иң яхшысын сезгә киңәш итәләр. Һәм инде менә героинялар мисалында күрсәтәләр. Шеш,
qosh, kirpik, bit terisi barisi turында да жинтикләп сөйләрләр, күрсәтерләр. Мин киттем, берничә мизгелдә сезнең белән очрашырбыз. Бу мин тапшыруым, мин Гөлнар Сәфәрова белән безнең арттан күзәтеп торыгыз. Киттем. Hakkında. Hürmetli dostlar, biz indi işimizin soңғы etabına da kelip җиттек. Менә Миләүшәнең иске төсен чыгарып бетердек. Хәзер менә үзегез күргәнчә нинди матур төскә кирде аның чәчләре. Үзе генә белми, үзе күрсә сөенеченнән күккә сикерер иде мөгаен. Менә соңгы этапка керешәбез һәм дә инде төс бирәбез. Үзегез күрерсез тиздән. Аха! Siz Миләүшәнең нинди итеп үзгәргәнен тизрәк күрергә телисезме? Сабыр булыгыз, хәзер без сезгә барысын да күрсәтербез. Инде күреп торасыз, безнең визажистыбыз, мейкап остасы Лилия Фәрхәтшина үз эшен башлап җибәрде. Аңа хәзер шундый натураль, табигый төсләрдән торган мейкап, ягъни макияж ясаячак. Һәм инде берничә мизгелдән без сезгә тулысынча үзгәргән Миләүшәне күрсәтә алачакбыз. Ни өчен тулысынча дип әйтәм? Без чәч төсен үзгәртеп аны бераз гына үзгәреш кертергә теләгән идек аңа. Ләкин монда дөресен генә әйткәндә, чәчен кыскайтып кискәннән соң, буяганнан соң гомумән икенче Миләүшәгә әйләнде. Шуңа күрә көтегез, тиздән күрсәтәчәкбез. Мында исләр, төсләр, мында бөтен нәрсә урыннан купкан. Бетәме әле безнең? Бетә комачауламы әле Гөлнар. Бары берничә секунд. Сиңгел килеп бузып йөрисең. Ашап туймаганны ялап туймассыз дип әйтәдер безнең химия укытучысы җитте инде, булды инде. Булды. Без Миләүшәне сезгә күрсәтергә әзербез. Миләүшә, әзерме син? Әзер. Ну, бармы инде курку, яисә дулкынлану, яисә киресенчә азарт тизрәк ашыгыз дигән. Мен әлегә хәтлем шундый тыптын бер нәрсә уйламадым. Хәзер куркып калдым шундый. Мин куркып калдым. Лагларда Син бигрәк куркыныч кеше инде Гөлнар. Ашабыз. Оба! Миләүшә, аш күзеңне, аш күзеңне. Дөнья бу. Ну, ашу. Ну? О, фулям вообще икенче. Бу супер. Мин моның хәтле булыр дип хәтта күз алдыма китермәгән идем. Мейкап белән бергә, чәч белән бергә. Шуны креатив, бу супер. Карасың менә. Шуны безгә апакай булып килде. Һәм менә шундый кыз булып, шундый супер модный кыз булып кайтып китә. Туктала, үзенә ашыйсың. Бик ошый. Юк, беләсеңме, бу Ялганламыйсызмы? Юк. Шундый саф, шундый яшәреп киткәнсез. Менә бер 10 ел, минус 10 ел.
Һәм әле тагын бер момент, теләсәң, тора бара, сен мен кыскайтып чәчеңне кисә аласың, менә былай. Һәм аппакка буяп куйсаң, бөтенләй образ үзгәрәчәк. Миләүшә, сиңа бик тә килешә. Ботаник кибетендә менә шушындый матур чәчәк бәйләмнәре алып, без зур сәүдә үзәгенә килеп җиттек. Монда безне стилистыбыз Ленис Черсков көтә. Ленис, сәлам. Сәлам, Гөлнар. Хәлләр? Әйбәт, кенә рәхмәт. Әзермебез? Бөтенесе әзер. Безнең бик матур модель бүген. Һәм төсләр булачак. Шаккаткыч образлар була. Чөнки безнең модель иң искиткеч кыз. Һәм әйдәгез карыйбыз. Әйдәгез карыйбыз. Әйдәгез карыйбыз. Хәзер сезгә барысын да күрсәтергә әзер булачак. Бу образда Миләүшә шундый романтичный һәм женственный, чөнки күлмәк ул һәр вакыт женственность бирә. Монда изюминка кебек тюрбан. Ул шулай бик актуаль бүген. Һәр көн аны кияргә була костюмлар белән дә, күлмәкләр белән дә. Бу образда Миләүшә безнең француженка кебек. Чөнки аның шундый ачык төсләрдә һәм принт белән өч төс аппак, кызыл һәм кара. Шулай ук аксессуар кепи аңа бик стильле штрих бирә. Хөрмәтле телеэкраннар каршында тезелешеп утырып, безне караучы тамашачылар. Күрәсезме, сез дә тезелешеп утыргансыз, без дә тезелешеп бастык. Гомумән, безнең геройларны каршыларга моның хәнди кешенең килгәне юк иде әле. Бу мин тапшыру тарихында беренче тапкыр Альбинаны мин беләмме, Кадрияны мин беләм, чөнки ул безгә килгән Альбин белән әле танышып өлгердек. Һәм менә бу безнең Миләүшәнең кичкенә кызы Алия. Алия, сәлам. Миләүшә! Рәхимет! Тебе нравится прическа мамы? Ага, Наряд? ага, А что больше нравится? все. Все. Ага. Миләүшә Зариповна кире кайтырыгыз. Бу ханым безнеке түгел шикелле. Ул инде бик инде менә чәчләрем агаррак булса дип җиридер. Үзе. Менә көч җитмидер инде теге сила воля җитмидер үзгәртергә. Без бу ханымны наверное, үзебез затырбыз, урлар бар. Ханым түгел инде, нинди ханым булсын? Туташ. Хәзер туташ булды инде. Бик зур рәхмәт сезгә. Вау. Ис китмәле, син бермә-бер яшерәк, тагын да сиңа ашыйсы килә. Минем хәзер хөрмәтле тамашачыларга мөрәҗәгать итәсем килә. Безнең һәрберебезгә дә Миләүшә кебек холыкка ия булырга язсын иде. Чөнки соңгы вакытта, соңгы елларда кешеләр күбрәк зарлана, үзенең тормышыннан канәгатьсез, аңа акча җитми, бәхете юк, монсы тегеләй түгел, монсы булай түгел. Менә без бүген Миләүшәдән шуның кадәрле көчле энергия алдык, шуның кадәрле аның белән туганлаштык. Минем әле Миләүшә сездән алган энергия белән әле мин бик күп еллар рәхәтләнеп яшәрмен һәм дә ул энергияны башкаларга бүләк итәрмен дип ышанып калам. Безгә дә сезнең кебек булырга язса иде. Сезгә Аллаһ Тәгалә сезгә кичкенәдән, тумыштан сезгә күпме сынау биргән, әйме? Ул сезне шушы көнгә зур кеше булып, сезгә һәйкәл куярлык кеше булып үсеп җитәр өчен сезгә менә шундый сынаулар биргән. Сезгә бик зур рәхмәт, чын кеше булып калганыгыз өчен, мәрхәмәтлелегегез өчен бик зур рәхмәт. Үзебез баш бәләсе алны. Күрәсең, Миләүшә яши, елмая, матур итеп киенә, имиджын үзгәртте. Ул тулы тормыш белән яши. Миләүшә, син молодец. Син шулай яшәргә тиешсең. Менә үрнәк күрсәтәсең син. Синең күпме дусларың бар, синең күпме кеше карый, күпме соклана. Без бар тик сиңа афәрин дип. Афәрин.
теге вакытны менә хәзер яна каршыларга килгәч, Инстаграмда язып тутырдылар, качан барасыз? Мин әле үзем уйлап бирдем, 2 ай барыйммы, юкмы? Әлбәттә, алар менә үземнең подписчикларымның сүзләрен тыңлап, мәтәм барып кайтыйм әле, ник бармаска дип, шуннан риза булдым инде. Һәм үземнең зур рәхмәтләремне әйтәсем килә именно сезгә. Бик зур итеп рәхмәт әйтәсем килә. Ул инде бүген 4 сәгать буе ничә тапкыр чәчне буяп, ничә тапкыр җуып, шушы образга китерде. Визажистым Лилиягә бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Һәм стилист Ленизага бик зур рәхмәтләремне әйтәсем килә. Һәм дусларым, сезгә рәхмәт. Дуслар, шуның белән шул, рәхмәт сезгә. Без сезне көтеп калабыз. Бу мин тапшыру иде. Мин Гөлнар Сәфәрова белән Чын профессионаллар командасы. Без сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.